Дәвам итәбез. Бүген үзенең беренче, иң матур туган көнен нәни кояшчык Ильясова Самира Усман кызы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан әбисе Мәрьям, абыйсы Үмәр, тормыш иптәше Гөлсем, балалары Салават һәм Рамазан котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1 ел элек кызым сыман якын булган киленем Наиләм татлы алмабыз Самирышкабызны үзенең туган көненә бүләк итеп дөньяга китерде. Гаиләдә икенче балакаебыз тугач, барыбыз да шатландык. Амирышкабыз сеңлесе туганга олы бәхет татыды. Шуңа күрә хәзер 5 февральдә гаиләдә икеләтә бәйрәм. Самирабыз бу дөньяга килгәч бик ашыгып бар нәрсәне дә үзләштерергә тырыша. Беренче адымнарын да ул 10 айда ясады. Бар кешегә дә елмаеп, ул өебезне җылы май кояшы нурлары сыман нурлый. Ләйсән яңгырда ягымлы балакаебыз. Бәхетебезгә син тугансың күз нурыбыз. Нәкъ синең турында хыялланган идек без. Син йөреш хәрәкәтең, буй-сының, сөйләшүең белән дә безне хәтерләтәсең. Тавышың синең чылтырап аккан чишмә сыман. Җаныбызга рәхәт, күңелләребезгә бәхет хисе сала. Матуркаебыз безнеке. Балачагың синең мәңге бетмәслек серле әкият сыман булсын. Безнең яшәү мәгънәбез бит син балакаебыз. Самира диеп исем бирдек. Алсыланганга йөзең, бик кадерле һәр адымың, безгә әйткән һәр сүзең. Матур күлмәкләр кидереп курчактай тотар идек. Сиңа бөтен мәхәббәтне балакаебыз бирдек. Иманлы бул, тәүфыклы бул, күзләр генә тимәссен. Яннарыңа бер кайчан да кайгы хәсрәт килмәссен. Безгә терәк, туганнарга куаныч бул гомердә. Һәр чак кояшкай балкысын синең аяз күгендә. Шул форсаттан киленем Наиләне дә без туган көне белән котлап, иң җылы теләкләребезне җиткерер идек. Син бик акыллы, уңган, тырыш һәм тыйнак. Улымны бәхетле итә алуың барыбызны да куандыра. Киләчәктә дә шулай бер авыздан яшәргә Хак Тәгалә насыйп кылсын. Усманым белән бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп яшәгез. Без сезнең гаиләгезгә тик сыкланабыз. Раббым, бәла-казалар сезнең юлыгызда очрамасын. Сыкланырлык кеше үзең, күзләр генә тимәсен. Я Ходаем, янәшәңә кайгы хәсрәт килмәсен. Гомердә дә кайгылардан түкмәсин күз яшьләре. Яшә генә түгел әле, бәхеттә яшнә әле. Башлаган эшләрең һәр чак уңышлы гына барсын. Барча борчу мәшәкатең ынтылып артта калсын. Ирең бик өзелеп ярата, якыннар хөрмәт итә. Бу дөньяда бәхетле булып яшәүгә шулсы җитә. Хөрмәтле Наилә һәм Самирочка. Без дә бар теләкләргә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Кашлары теш тезмәсе әйдерсең Уралның акташлары Тукран мәни дәп диләр, туктаусыз тук-тук диләр. Әнә бит көлә-көлә, минем киләчәк килә. Тукран мәни дәп диләр, туктаусыз тук-тук диләр. Әнә бит көлә-көлә, минем киләчәк килә. Шатылык килсә шайпала, ачуланса карашыннан гөлләр читкә тайпыла. Тукран мәни дәп диләр, туктаусыз тук-тук диләр. Әнә бит көлә-көлә, минем киләчәк килә. Тукран мәни дәп диләр, туктаусыз тук-тук диләр. Әнә бит көлә-көлә, минем киләчәк килә. Беде